гори! С Новым годом! С новым счастьем! Зейді түп шыршы утларын қабызды жырлы бейулі шығышлар білен Ринат Фардиев исеміндегі ел паркында Яңа ел тамашаларының тәугі шарасы узды. Бәйрәм Яңа ел әкияті деп исемләгән сәхнәләштірілген үзік білен башланды. Яңа ел кунагы Кыш бабай, Кар кызы белән әкият геройлары сәхнә янына җыелган балаларга аеруча ошады. Эй, бабай! Ешли бысың инде хәзер? Что же будем делать, а? Время-то новогоднее, а внуков все еще нет, да нет. Ничего страшного, мы его все равно дождемся. С Новым годом! Зәйлеләрне шәһәрбез кунакларын якынлашып килүче 2025 ел белән район башлыгы тәбрикләп, аның илебезгә тынычлык, җиңү алып килүен теләде. Яңа ел, яңа 2025 ел белән тәбрик итәм. Ул безгә күптән көтелгән җиңү көнен алып килсен. Сезгә ныклык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, эшегездә зур уңышлар. Яңа 2025 ел белән с новым 2025 годом, друзья. Үзәк чыршыны ачу тантанасын энергетик мәдәният сарайының сәнгать осталары, иҗат коллективлары, әкияти тамашалар, аерым чыгышлар белән ямьләндерде. Халык күңелле ял итте бу көнне. Аерым урында сату рәтләре, балалар өчен уен мәйданчыклары эшләде. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.